Hayırlı gün, benim подписчикларым, meni көріп баручылар. Менә мен сезгә кибеттән нәрсә алып кайткан обзор ясыйм. Ирем генә чыкса, ул кирәкле әйберләр ипи ала, сөт ала да, колбаса ала да, кайтып китә. Калганын бөтен бер нәрсә дә алмый. Менә шуның өчен мин бүген магазинга килдим, бергә бардым. Потому что ит тә бетте. Менә балык котлетлары алдык. 280 сум килограмма. Тәмле булырмы, юкмы? Менә жарты итеп ашыйбыз инде аны, Алла бирсә. Менә 2 килодан артык. 274 грамм. 2 килода 274 грамм була инде бу. Халал тавык, цыпленок алдык. Муну бөлүп куям да. Бузау итим бар. Мısır пшено. Мунун үчүн специально табышка барырга керек. Бүгүн инде булай алдым мен муну. Киреге чыкса деп. Сметана, пожалуйста. И утка. Үрдек, килограммы 350 теңкеден. Бик яхшы үрдек. Тәмле дә, ашап караган бар инде без аның. Менә килограммы. Менә шулай итеп упаковать итеп саталар. Менә куеп торыйм инде. Яйцо, күкәй алдым. Бу күкәй ничә көнгә җитә әле безнең. Вот айран алдым. Türkiye'de içergeren kayttım da içesi kile. Оказывается, мында да Türkiye eğreni getirgenler 1 litre yüzde bir su yemeydi. Молоко, песок, bitkeni kilogram, 2 kilogram kebiste olgur gerek. 34'te 49 mı kilogramı. Mısır, сыр классический, российский. Так, смесь перцев и хмели сунили алдым. Приятного аппетита. Вот, шында кетті 3000-ге якын акча. Пенсия. Вот, пожалуйста. Ол нече күнгә җитә дигәндәй. Менә ашамый чатырып булмый, яшәп булмый. Ашарга да кирәк. Шулай иттереп, Ходай тәгалә биреп торсын. Заслужили мы. Эшләдек, Аллаһка шөкер. И приятного аппетита нам. И тыныч тормышлар, матур тормышлар телим. Менә мен сезгә моны күрсәтергә дип кибетләргә йөри алмый, карый алмый дигәндәй, менә алып кайткан товарларны күрсәтәм инде сезгә. Ярый, исәнлек, саулыкта бер кат күрешергә язсын. Поставьте лайк, комментарий пишите, пожалуйста, мне.